Соңлап кына әтәч кайтып керде, танырлык та түгел, дә хәүлә. Кикрек китек, күз төбендә фонарь, аяк аксак, чак-чак сөйрәлә. Хөббениса әтәченә карап, әрнеп-әрнеп болай сөйләнә. Тагын күршеләргә булдың, күршеләрдә булдың инде, тагын гөнаһ кылдың, туемсыз. Үзеңнең бит 15 тавыгың бар, Менә дигән карап туйгысыз. Яныңнан бит дер калтырап кына, йомшак басып кына узалар. Бер чакырсаң, унбише дә килә, ни теләсәң, шуңа ризалар. Ә син, харап, шпор шалтыратып, күкрәк киреп йөргән буласың, Өстәвенә мактанасың әле, янәсе дә иртә торасың. Кикри-күк дип соран саласың да, эшең бетте, эшнең калганы мескен тавык җилкәсенә төшә. Күкәй салу чебеш каравы ди. Ә син э, көн дә кәҗә сукмагында сөйрәләсең әрәм актыгы, я э, күршеңнең тавыкларын, тавыклары казмы, Томшыклары әллә алтынмы? Шул кәнтәйләр өчен канга батып, кайткан идең үткән атна да, һаман тәүбә итмәгәнсең икән. Тавык, тавык инде кайда да. Малны иясенә ошамаса, харам була диләр, дөрестер. Бигрәк Хәтмуллама ошагансың. Хе, күз, күз алдымда торма, себерке. Хөббениса шулай тиргәп-тиргәп, азгын әтәченә җим сипте, ди.